Тегиз мул уңыш вәгъдә итүче арпа кырына беренчеләрдән булып хуҗалыкның иң алдынгы комбайнчыларның берсе Рәмис Нәмәев экипажы төшкән. Уракка җитди әзерләнгәннәр. Елның елы ярдәмчесе улы булса, быел ул армиягә киткән. Хәзер тәҗрибәле комбайнчы яшьләрне өйрәтә. Аллага тапшырып чыктык, бер текне югатмаска җыеп алырга шундый исәп белән чыктык. Игеннәрне үстергәндә вакытында подкормкалар биреп, җитәрлек ашамалар кертеп, яхшы гына игеннәр үстердек. Техник әзерләдек. Сөләймановлар быел да урып җыюны зур оешканлык белән башлап җибәрде. 191 гектарлык кырга бер юлы 14 берәмлек техника төште. Бу хуҗалыкта комбайнчыларга кытлык юк. Янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү максатында су белән трактор куелган. Техника ватыла калса, эритеп ябыштыру агрегаты кырда ук. Ашатуны да урында оештырганнар. Техникаларга ягулык майлау материалларын салу шунда ук башкарыла. 15 мең гектарда хуҗалык буенча бертекле кузаклы культуралар үстердек. Арпа шуның инде 5400 гектарны алып тора. Уңыш барлык кырларда да әйбәт. Алсак яравайларны, алыйк кизге культураларны. Хуҗалыкның көзге уҗым культуралары да әйбәт кышлаган. Комбайн бункерлары тиз тула. Кырдан ашлыкны турыдан-туры элеваторга озаталар. Быел беренче ылау Николай Кирилловныкы. Күңелләр күтәренке ди ул. Вышли в поле, урожай хороший, настроение хорошее. Үзләре үк шушы кырда язын чәчеп, хәзер шул ук механизаторлар комбайн штурвалы артында. Быел да урак барышында комбайнчыларны бүләкләү каралган. Кем беренче 1000 тоннаны суга, кем икенче, өченче шулай итеп, шул вакытта беренче, икенче урыннар районда карап торабыз, килеп кырга яннарына килеп, комбайн янына призларны биреп. Елның елы Сөләймановлар урып җыю эшләрен кыска срокта башкарып чыгалар. Бу уракта да зур көч куеп үстергән бөртекләрне югалтмыйча җыеп алырга ниятләре.